Әбекәйем Исмәгыйль кызы Нәсимәнең якты рухына багышлыйм. Чаганнарга баудан таган килеп, син очарга мине өйрәттең. Тын кичләрдә, ихлас иртәләрдә син аңлаттың дога кыдрәтен. Син сөйләгән меңдә бер кичәләр, Әбүгали Сина хикмәте, яңа салган күбекле сөт тәмен, кайнар пекәең кыйммәте, гомер буе телешеннән китмәс, күңел түрләрендә сакланыр. Дога булып барсын бу шигырем. Әбекәем минем, аппагым, авылымның гади бер карчыгы, гади бер ярчыгы тормышның. Гомер узган саен аңлый киләм, синнән минем бөтен булмышым. Минем генә микән? Туган җирнең нурлы әбиләре, әнкәләр, инәкәйләр, әнкәй карчыклары, гомер бакый шулай иркәләр татар җанын. Бәбекәем дип, ипләп кенә алып кулына, кара күзле елак сабыйларга, чая кызларына, улына саксык бәйет укыр. Таган килеп күккә чынырга өйрәтер. Чәйгә кергән күрше корткаларга оланнардан шигырь сөйләтер. Ястык мендәре күк йомшак кына, җылы гына аның кочагы. Ут сүнмәгән әпкәм нигезендә, минем җанда яна учагы. Кырлач көннәрендә чыра телеп ул тергезгән учак яктысы. Бәйрәмнәргә япкан яулыгының мәңге кара төшмәс ак төсе. Яз кояшын көткән тыйнак кына яраннары тәрәз төбендә. Күңелләргә мәңге сеңеп калган саксык көе әпкәм телендә. Барсы безне кеше иткән, безне көчле иткән икән бит. Синең үзең, без ул әбекәем. Үзең китсәң, сүзең исән бит. Тупсалардан бисмилласыз кергән заманасын күңелем ятсына. Мин һаман да, синең таганыңда, әбекәем, күккә талпынам.